Сәлем достар, Норбостан тағы юлда. Бүгін біз Куштаринка районы Шәрип ауылында. Элек-электен бұл ерде қаршын ырығы башқұрттары яшеген. Оларды кәлгі хақсылары тип йөрткәндәр. Үзләренең тарихтарын монда беләләр микән? Норбостан сәяхәтен караргас күрерһегез. Мин әзер, осток, қаршын ырығына. Норбостан бұл юлы Кушнаренко районында. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында қаршын ырыуы йыйынын үткәрә. Сара район үзәгендә Кушнаренко авылында үтте. Бында қаршын ырыуы башкортлары ырыу тарихын өйрәнүче белгечләр, этнографтар, тарихчылар йыелды. Өлкәндәр идея-бердәр турында һөйләште. Ә без тамырдар балалар янына ашыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, гаилә менән фотога төшәргә. Қаршындардың тарих қатмарлы, ихтилал болғанда ихтилалларда әләне қатнашы бармайдар, батша ягында булар. Бұл әләне зур ару түгел, илектен аралаш. Менә зур авылдар бар монда. Шәрип, Мәмәк, Кушнарен районында, Благовар районында, Өфе районында. Қаршын старшиналары һәр вакыт бай булгандар, сәүдәгәр булгандар. Шуляктары белән аерылып тора бүтән башкорт старшиналарын тибетернем. Шулай тирәгендә шәхесләре күп. Безнең бит Рудольф Нуриев бар. Бүген менә шуның турында әйтелер тибетам инде. Тамырды ихлас каршы алды шәриптәр. Бұл авылда үз тарихын, шәҗәрәһен белгән балаларның күп булуы куандырды безне. Хәерле сәгатьтә Шәрип авылы яшьтәре, хәлдәрегез, кәефтәрегез нисек? Әйткәндәй, кызлар, егетләр, һез Шәрип авылынан, тимәк, һез қаршын ырыуына карайһыгыз. Ошо ырыуыгыз турында, бәлки авылыгыз турында бер мәгълүмат беләһегезме? Әйдә, егет. Минем исемем Арслан. Һәм әйдә, үзеңнең Шәрип авылың турында нимә безгә һөйләрһең? Тыңлайбыз сине. Село было основано башкирами Каршинской области. В честь них и названо, то есть Каршин. Следующее название получило в честь главы Мряка, Мрякова. Настоящее же название носит в честь следующего главы Шарипа Мрякова, Шарипова. Афарин гына дип әйтергә кала безнең егетебезгә. Шәрип авылы турында бик күп мәгълүмат белә һәм һиңә шулай ук үз Нуртин бирәм. Әйдәгез, безнең төп максатка күсәйек. Ул да булһа Норбостан беренче башкорт анимацион сериалын карау. Әйткәндәй, бу сериал 12 сериянан тора һәм һәрбер уның серияһы аерым бер темага бәйләнгән. Мәсәлән, хәзер һез беренче серияны карайсаксыз, уның исемен аңлайсаксыз, ул безнең Курай дип атала. Айдар янурат күрһәтеп уендар үткәрә торһын. Ә мин қаршын ырыуы тарихын һөйләйм. Қаршын ырыуы тарихы. Қаршын башкорт кабиләһе. Қаршын зур тарихлы бәләкәй генә ырыу. Урта буат аҙағында улар оло традициялы хәрби ырыу булган. Қаршын һүзе кәлгә, ныгытмалы кала тигәндә аңлата. Қаршындар үзләре бернисә төркемгә бүленә. Кәҙрә қаршын, қарға қаршын, сатлыған қаршын. Башкорт қаршындары Касим ханлығында хезмәт иткән. Хәрби ныгытмалы кала һаксылары булуы бәлки шунан киләлер. Қаршын кабиләһенең сагышы һәм тарихы тураһында мәгълүматтар бик аз. Улар Алтай һәм Үҙәк Азиянан килеп сыккан. Қаршын ырыуының төп тамгалары 2 кабырга һәм капка. Тамгаһы буенса улар кыпсактарга якын. Ә капка тамгаһы Дыуан һәм Мен кабиләһендә осрай. Қаршын ырыуының аҫаба ерҙәре Кармасан буйҙарында. Улар был төбәктә 18-19 быуаттарда килеп төпләнә. Қаршындарҙың төп ауылы Шәрип. Уның тәүге исеме Қаршын булган. Қаршын ауылы 1628 йылға рәсми кағыҙҙарҙа телгә алына. Ауылдың исеме аҙаҡ старшина Шәрип Мәрәков тарафынан үҙгәртелгән. Қаршын ырыуы әлеге вакытта Кушнаренко, Өфө, Благовар райондарында яшәй. Хан яғынан улар әллә ни күп түгел, якынса 7800 тирәһе. Наши предки обосновались в Шарипе вдоль реки Кармасан, а раньше они жили в Тернобасу. Мой пра-пра-прадедушка Кадымулла. Его дети Абальхайер, Корбан, Сахибжамиль и Набиулла. Дети Набиуллы, Забир, Закие, Медине, Софие,
Ферид, Зуфер, Фейме и Насибулла. А дети Насибуллы это Рифхат, Райхана, Рахимулла, Маневере и Флюзе. А дети Рахимуллы это моя бабушка Фенузе, Диле, Ильдар. Здесь моя мама, дети Фенузы Алмаз, Олеся. Мин Губайдулина Диана, был минем кустым Губайдулин Фидам. Был шәжәрә безнең һәйлә шәжәрәһем. Киләсәктә ике туғандар, өс туғандар менән туш шәжәрә тотыр инек. Тамырдың әлбиттә бик күп тапшырыулары бар. Байтус, Тау-Тау хәбәр, әкият китабы. Әйткәндә, әкият китабы дигәндә, һезнең арагызда бер әкият һөйләүче кешеләр бармы? Әйе? Кыз, исемең нисек? Зөлхизә. Зөлхизә. Әйдә минең урыныма бас һәм нинди әкият безгә һөйләрһең? Төлке менән торна. Төлке менән торна. Әйдәгез тыңлайык. Төлке менән торна. Төлке менән торна дуслашкан. Төлке торнаны кунакка сакырган. Төлке бутка бешергән, бутканы тәлкегә һалып, һылап куйган. Аша торна дус дип әйткән. Торна шукышымнан калтата, берәмкәдә эләкмәйде. Шул арала төлке бутканы ялап та куйган. Урал Батыр эпосы конкурсында ел һайын катнашам. Был конкурсны мин бик яратам. Борын-борындан кеше мазар килмәгән, килеп аяк басмаган. Ул тирәлә күрер, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан. Булган ти бер урын, унда булган ти бурын, Ямбирте дигән карт менән Ямбикә дигән бер карсык. Кайда барһа уларга ул урында юл асык. Рудольф Нуриев бөтә дөньяга танылган башкорт балет артисты, балетмейстер. Атаһы Хамит Нуриев Каршын ыруы башкорты. Кушнаренко районы Шәрип авылыннан. Ул хәрби кеше була. Алыс Владивостокта хезмәт итә. Әсәһе үз кызы менән атаһы янына юллана. Һәм юлда поездда улы туа. Атаһы көтеп алган улына Рудольф дип исем куша. Улының инженер булуын теләй. Бейүсе булырга теләвен кабул итмәй. Рудольф 5 яшьтә беренче тапкыр балет күрә һәм бейүсе булу теләге туа. Атаһы нык каршы була, тик Рудольф үз ниятеннән баш тартмай, бейей. Мәскәүдә башкорт сәнгате көндәрендә Торна йыры балетының авырып киткән солисы урынына зур сәхнәгә сыга. 17 яшендә генә укырга Ленинградка юллана. Билетка аксаны үзе эшләп таба. Һәләтле, кызыл, тура һүзле Рудольф Нуриев илдең иң билдәле бейүсеһенә әверелә. Рудольф Нуриев гастрольдән Советтар Союзына кайтудан баш тарта, Парижда торып кала. Лондондың Королева балетында 15 ел бейей. Исеме Гиннестар рекорды китабына индерелә. Аккош күле балетынан һуң Рудольф Нуриевты алкышлап 2 тапкыр сәхнәгә сакыралар. Ул рус балетына һәр сак тогры кала. Талантлы балетмейстер була. Рудольф Нуриевтың мәшһүр бейү стилен берәү дә кабатлай алмай. Париждың Гранд Опера театрында оркестр дирижеры булып эшләй. Каршын ыруы башкортлары данлыклы якташлары менән горурлана. Каршын ыруынан бик белдәле рәссам сыккан. Ул да була Мөхәммәд Арысланов. Хәзер һезнең арагызда бер рәссам бар микән? Шуны билдәләр бит. Безнең төп геройның берәһен хүрәт итеп төшерергә. Кем сыгып хүрәт төшерәм ди? Афарин тип әйдә алкышлык бул егеткә. Хәйруллыгы өчен. Илнур безнең төшереп бетте. Хәзер инде һинең дусларыңдан һорайык, бул нинди герой икәнен. Әйе, тыңлайбыз һине. Ахнур. Тап шулай, тимәк, Ахнурды һин төшердең һәм һинең дусың дөрес билдәләнә, шулаймы? Шулай итеп, Каршын сирәген билдерергә вакыт. Был исемгә Илнур Нуриәхмәтов лайык булды. Иң күп Нуртинды ул йыйды. Котлайбыз. Афарин! Тагы бер дә алкышлайык, дуслар. Афарин! Мультфильм миңа акшаны тамырны карайым. Уфа каласында 94-нче лицейда укыйм. Каникулга Шәрип авылына кайтам. Бүген безгә килде Тамыр, нык күңелле булды, кызык булды. Мультфильмнар, сериаллар карадык, уеннарда катнаштык. Миңа мультфильмда иң ныгы ошады Хамай. Тагы да Илнур ошаны. Тамыр безгә гелдә ешәрәк килегез, без сезне көтәбез. Гаилә тамыры, фотосессия. Каршын ыруының матур гаиләләре йылган. Һәр береһенең үз тарихы бар.
Бу минин шәҗәре. Зарифен, Ханнан, Шариф, Саниде, Олег, Ярослав. Мин үзем учалы ягыннан, без иптәшем менән гаиләбездә 5 бала тәрбияләйбез. Безнең балалар, зур балалар башкортча яхшы һөйләшәләр, менә бәләкәй балабыз өйрәнә генә һөйләшергә. Без Каршин ырыуының Бадретдиновлар нәселеннән. Безнең нәсел агашы моннан 20 елдан артык чын башкорт туганыбыз Бадретдинов Ниязның карт әтисе Кемәле Бадретдинов Рамиль. Әйе, Бадретдинов Рамиль төзегән. Хәзер инде бу нәсел агашына яңадан ким дигәндә 2 буын өстәп була. Шәҗәрә ул вакытында оештырылган, ул кирәк алдагы көндә безнең яшь поколениегә. Каршин китабында безнең нәселне корга нәселе дип атаганнар. Когда мы с мамой и Станейкой делали это шажере, они мне рассказали про дедушку Галиулла. Он участвовал в Великой Отечественной войне и получил там контузию. В 1946 году он вернулся на родину, женился и воспитал 8 детей. Мы гордимся им. Biz үзебезгә шундый максат итеп куйдык инде. Борынгы бабаларыбыздың да балаларын, аларның агачын тулландырырга, баш архивка барып, мәгълүматлар җыеп, шәҗәрәне тулландырырбыз дип уйлыйбыз. Мин үземнең шәҗәрәне яктан белән Пазла Әхмәт, Валинур, Рифхан, Ришат, Абуми. Шәҗәрәне эшләгән вакытта безнең башлангычны Менгазова Рида дигән авыл клубының җитәкчесе башлап җибәрде. Без аның белән бергә эшләдек. Шушы шәҗәрәне эшләгән вакытта без чит районнардан да үзебезнең туганнарыбызны эзләп таптык. Бу безгә бик кызык булды. Дәрестә балаларга мин шәҗәрә һәм Каршин ырыуы турында һөйләйм. Каршин ырыуы бик бай тарихлы ырыу дип санала. Раил Күзиев билдәләвенчә, Каршин һүзе уйгыр теленнән калга дип тәрҗемә ителә. Бұл ырыуга караган башкорттар ныгытма, кала хаксылары дип йөртелгәннәр. Монголиялар һөҗүме аркасында капсактар менән миграция тулкынына ияреп, Каршин ырыуы башкорттары Рәсәй дәүләт составына инәләр. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Каршин ырыуы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез, игътибар. Каршин һүзе нимә аңлата? Ныгытмалы кала, бәләкәй торлак, үлсәү берәмәге. Дөрес җавап ныгытмалы кала. Каршин ырыуының билдәле шәхесе Касим Дәүлеткилдиев, Рудольф Нуриев, Исмагил Тасимов. Дөрес җавап Рудольф Нуриев. Каршындардың төп авылы Әхмәт, Мәмәк, Шәрип. Дөрес җавап Шәрип. Вәт молодецлар, дөрес җавап биргән һәр дусымның янсыгына Нуртин һалам. Я ярай, миңа кайтырга вакыт. Остом!